2022 елның 1 көнен бүген бар җиһанда шатлыкка тулып каршылый. Ә менә Шариповлар гаиләсендә икеләтә тантана. Хөрмәтле милләттәшебез Шарипов Гилман Рызван улына 70 яшь тула. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан котлап, җылы теләкләрен аңа яраткан тормыш иптәше София Халиловна, улы Фаил, килене Зөлфия, кызы Галия, кияве Евгений, оныклары Арина, Юлиана, Азалия, Амира һәм Иоанна җылы теләкләрен җиткерәләр. Гомере буе туган ягына, туган авылына тугрылыклы калып, гаилә дигән җылы оясының чын башлыгы булып яши алган иң кадерле кешебезгә дә бүген 70 яшь тула. Сөекле без, чын авыл кешесе буларак, бар гомереңне син колхозда намуслы хезмәткә багышладың. 2 баласына бик кадерле әткәй булып, тормыш иптәшенә яраткан яр һәм пар булып, хәзер инде оныкларына сөекле бабакай булып та матур гомер кичерә. Аның күп санлы дус туганнары, күрше, авылдашлары барысы да танып хөрмәт итәләр. Сөекле ирем, синең хакта кайсы ягыңны алмыйм, гел мактап кына сөйли алам. Син бик эшчән, кулларыңнан гөлләр коела торган ир-ат. Мин синең яныңда үз-үземне бәхетле итеп хис итәм, ә бу исә һәр хатын-кызның хыялыдыр. Бәйрәмеңдә ярату сүзләремне дә ишет. Озак еллар торгач, гаиләдә мәхәббәт хөрмәткә күчәдиләр. Без байтак еллар яшәсәк тә мин һаман сиңа гашыйк булып яшим. Сине биргән миңа Хак Тәгалә, рәхмәт әйтәм аңа чиксезне. Яшә әле, яшә кадерлебез 80-ен дә, 90 һәм 100-не. Бергә атлык гомер юлларыннан терәк булып кына кадерлем. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барысы өчен, яратамын сине бәгърем. Әти дигән фәрештәбез алдында без шиксез, мәңге бурычлы булып калырбыз. Билгеле, гаиләсе өчен тырышып эшләгән кешенең өйгә кайткач хәле дә калмый булгандыр. Ләкин әткәйебез безне гомердә дә игътибарсыз калдырмый иде. Барыбызга да әткәй вакыт тапты. Аның барлыгы белән без үз-үзебезне бар җил-давылдан ышыкланган итеп сиздек. Гомере буе гаиләдә әйткән сүзе аның мөһим булды. Бүген дә без нинди генә эш башламыйк, башлап аның белән киңәшләшәбез. Газизыбызның шул кадәр җылы йөрәге, төпле акылы безне юатырга да, җылытырга да сүз табуы сокландыра. Йөрәгебез, әткәебез безнең. Синең хәзер бик матур гомер чагың. Раббым, исәнлектә, саулыкта безнең бәхетләргә куанып, алда да шулай озын-озак гомер кичер. Без сине бик яратабыз һәм туган авылыбызга, синең янәшәңә дип кайтырга һәр вакыт сәгатьләр саныйбыз. Авырма, кайгы-хәсрәт белмә сөеклебез гомердә дә. Әниебез белән бер-берегезне яратып, хөрмәтләп, парылап канат кагыгыз. Кадерледән дә кадерле, иң яраткан кешебез. Шулай диеп язып китик бу хатны сиңа тик без. Котлар өчен сиңа сүзләр бигрәк авыр табарга, чөнки син бу дөньяларда барсын лаек татырга. Иң мөһиме белеп яшә, сине хөрмәт иткәнне, безнең җылы хисебезнең гомереңә җиткәнне. Рәхмәт сиңа, гомереңдә безне сөеп яшәдең, гаиләм диеп, балам диеп бер туктамый эшләдең. Бер нигә дә мохтанмадың, синең җилкәң саклады, усаллардан, явызлардан гомере буе яклады. Бүген килде 70 яшең, үзе шатлык түгелме? Матур хисләр биләп алды әти безнең күңелне. 70 яшь, ул күп түгел, гомерләрнең уртасы. Син гаиләбезнең җылысы, йөрәгебез ноктасы. Бәхетле бул, саулыклы бул, кайгы-хәсрәтләр күрмә, гомердә дә авыртуны, сырхау дигәнне сизмә. Хөрмәтле Гилман Рызванович, яраткан бала оныкларыгыз һәм тормыш иптәшегез, туган көн бүләге буларак матур җыр сайлаганнар, кабул итеп алыгыз. Язмышыбыз бүләге
Тормышыбыз бүләге зиннәти